Достар, хатırlasanız, узган чыгарылышта biz Сорман районындагы сәяхәтебезне баштап җибәргән идек. Ханнановлар гаиләсендә кунакта булдык. Бу тапшыруда да biz оларда кунакта булуыбызны дәвам итәрбез. Һәм бу юлы Илнур безгә бик тә тәмле ризык пешереп күрсәтәчәк. Нинди икәнен беләсегез килсә, тапшыруны карагыз. Без башлыйбыз. Конечно, Илнурның тәмле пешергәнен күз аллаган иде. Мен аның Инстаграмында бик актив подписчигы. Әмма бу хәтле дип уйламаным. Сез күрегез әле бу поварга. Шеф Илнур, ахирыслык куянсың, ашарга пешерү куян килә. Ашарга пешерү безнең буыннан килә. Безнең бит элек бит үстек бала чакта әниләр бәләкәй генә кагаз язып куялар иде, пешерергә, шуннан пешерәйек, шуннан киттин. Илнур, без бүген менә нәрсә пешерәчәкбез? Нәрсәләр әзерләп куйдың инде син без килүенә? Бүген без пешерәбез куырлак. Куырлак ул 3 шәй бердән тора. Беренче безнең картошка по-деревенски, бәрәңге инде майда кыздырылган. Икенчедән безнең ит, определенный ингредиент белән ясалган һәм маринованный суган. Менә безнең Илнур инде бәрәңгене әзерләп тә куйган. Менә шушылай кабыгы белән кисергә кирәк, юкка гына әйме? Ну бу иде картошка по-деревенски була. Авыл бәрәңгесе. Авыл бәрәңгесе бит әлек әшеп тормыйлар, шушылай инде әзерләп куясың да инде майда кыздырасың. Салып карыйм әле, бисмиллаһир-рахманир-рахим. Үзем кыздырган бәрәңге дип курыкмыйча ашармын. Сиңа Илнур димәк ашарга пешерергә ошый үзеңә. Ашарга пешерергә миңа үземә ошый. Мин күп пешерәм, мин күпчелек күрсәтәм дә, күп әйберләрне күрсәтмим дә. Кайчан ничек? Менә Илнур тагын әзгенә менә шу беседка турында да сөйләшеп китәсе килә. Менә монда бик матур лампочкалар күрәбез. Үзең ясадыңмы? Идеясы каян килде? Бигрәк ис китмәле, бик матур. Бу минем харайбернең үземнеке. Мин харайберне үзем ясыйм. Үземнең уеннан килә. Каян да булса, нинди матур булса әйбер күрәм, шуны анда ясарга тырышам. Креативный направлениеләрдә мәсәлән бүгенге дамда светильник, икенчедән күрсәгез әкрен генә кыйма ясалып бара. Үзелешемне кертәм. Ушакка утын өстим. Куырдак әзер, аны инде Илнур безнең алдан әзерләгән, чөнки ул бик зак пешә ди ит. Аның рецептын да сөйләп китә әле менә. Ничек пешердең, кайда кыздырдың? Пешерүн бүген өйдә пешердек. Рецептын әйтеп белмәй бит. Һәр повар үзенең рецептын үзендә тота. Аның YouTube каналларында күп. Бу рецепт үземнеке. Шуңа менә шушындай кыяфәттә исләре, ниләре чыкты. Ой, тәмле. Хәзер Алла берсә, тәлинкәләргә салып, авыз итәчәкбез. Мин көтеп тора алмыйм. Мин бер кисәк алып кап карыйм инде. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. В меру тузлы, в меру борычлы. Бүген генә иртән генә суйылган иттән искиткеч кыздырылган йомшак авызда иреп тора ашарга шәйләргә дә кирәк түгел. Кызганыч Илнур рецептын миңа сөйләмәде. Хәзер тагын бер кат сорап карыйм, бәлки миңа гына тишер, ә мин сезгә сөйләрмен. Илнур, тиш инде миңа секретын, миңа бик ошады, мин моны үзем кыздырып карыйм. Менә хикмәте нәрсәдә, бөтен секреты нәрсәдә, сире? Соевый соус. Ит ярата димәк соусны. Соус ярата, анасын специялар күп кенә. Мин һәрбер специяны үзем ясыйм. Әйләндерәм тегермәнем бар. Ана специялары алдан ите, специальный набор. Менә монда ничә 6 төрле специя кулланасың. Әйе. Сатып аласың һәм аларны үзең ваклыйсыңмы? Әйе. Бәрәңгене майда кыздырасың, аның кызган күреп торасың бит инде. Үзенең вакыты җитә, кызара. Анасын үзебезнең тоскалабыз да. Хаманда үземнең ясаган приправам бар. Минем уже аны ясап куйдым. Алдан сибергә табага салабыз да, сибәбез дә, булгатабыз да. Менә бу суган турында да Илнур сөйләп китте. Маринованный суган дидең, син аны нәрсә белән син аны мариновать итәсең? Моны суганга түгел, моның бер җага кәбестә, бер җага суган. Бу безнең куырдак бүлмәсенә аерым салына суган. Турала салкын суда жуыла, ашлыгы чыгартырыла. Аннан соң уксус белән бастырабыз да, май, туз, паприка һәм башка специялар кушып, шушындый тәмле ризык килеп чыга инде.
Bunu yazdırmayız. Timur yazdır. Nindi ulanlar saldın sen bana silep gitelim. Менә мин сер дисең дә. Сирне хатынга берем әле. Хатын сирсез хатынлыкка бит аны. Şey bizden xatınlık kıdı. Bile şuşunday ir buluğu bilen gururlanasız mı? Gümmen irden undum dip sanaysız mı? Oşarga pişirya, kolundan kelmeyen işi yok. Alleye oğaş oturtkan, alle boqşada oturtatırgandır. Şeşkeleri de qoraşatırgandır. Elbette unda. Yol hareketinden soň jеңil buldu dep ayta almayman men. Ağır wagtlar buldu. Onu tasvirli turgan birgina momentni aytib ketem. O'ziga shundan natija chiqarırsiz. O avariya bo'lgan kunning ikkinchi kunida Ilnur aniga shaltirat olgan u. Aning birinchi so'rovi ul bitinde 5 avgustda bo'ldi. Azaliyaga forma ko'lmaga buldimmi dediler deb so'radi. Потому что bizning Azali 1-klassga barayı. Emine İlnur'un emine şuşunday ağırlıklardan sen güçlü irat dep ayta olasızmı? Elbette güçlü irat. Hazır bütün iratlar bilen şağıştırganda Ilnur sıman turuşan bolsalar bütün üsüdegin köpmü xатын kız bäxetli bolar idi. Emine Bizde bir divanный kritiklar hazır. Divandagyn обсуждать etdiler, bir işlemiler. Divanda geroylar indi. Mine Ilnur aytgancha maqsad qo'yib narsada bo'lsa ishlasalar, oilalar uchun. İlnur bizga qora güzel narsa hazırlagan. Siz demek şuşulab podaете rizqni? Iya. Ул тиз чөнки суына, xarabirning o'zining vaqti. Jamoat mine şuşulay biz bugün по-королевски oshibız. Timur Sündir'de. Давай, oshibız. Mine bizden indi aytganim şey İlnur ihtiyar kişili ihtiyarı güçlü bulgan kişigine tugul ul ali qurıqmışı bütün zakonlar bütün instansiyalarına ötüp özüne protez buldurgan individualny protez dürüst anlatan biteymi İlnur? Bu protez 2008-yılda Fond sotsial страхование berildi. Onun искусственный интеллект, ol senin bilen birge telmenşli. Sen özün jürüsün, yol sana yardım ete jürüge. İlnur indi mine yalgışmasam ondan da eybetrek sportivный dibizbinde sport protezi da olgansın biteli sineymi? Spesialny protez, snowboard taşılar için, şangılaşlar için. Bunu muhtaç kişiге bik ağır oluğu, bana bik halli buluğu gerek. Çünkü min de özüm alağına sponsorluk orkasında gana bildi. Hemen bik shot, bik rahmetli ol kampanyaya. Bu beyesine kelgende o bik kıybat $1,5 milyon turadılar. Snowboard senin demek xiyalın idim ol İlnur o biteli özüngni преодолеть etip basırga da kirek şulay bit. Snowboard xiyal dep ayta almayman men yani. Ol menim özümning ishki nechik dep aytayım, ruh. Sen avariyaga kelgansan, jotasan obish havolatında jon torta bit, jürek torta. Menim ish opayım menga birinchi topor yo'g'ondan basırga jol berdiler. Şu tawlashuvdik. Ish yoqdan tolar kindirib chatdik. Shu bilan men jüri olmayman. Ish yoqda tolar tawshuvdik. Şundan başlandı. Sizdirmeli canın işi kütüp iştenine tırnap söz alan. Kütmeye bulganda birevden de yastık düşep jep koyganın. Özüne yaşan, isen degen yürürüşün ayak kullarım. Gümürü onun ikiге bölüngen, emma İlnur kibik batır yigitlergen emna şuşunday vaqigaga da, şuşunday yazmış sınavına da rahmet aytip, turmuşunun qadirin temin bilip yaşay oladır. Şun көңілден Ханнановлар гаиләсенә İlnurның үзенә рәхмәт әйтәбез. Һәм миңа да сезгә дә 4 саны төгәл булган кешеләргә İlnur кебекләрдән үрнәк алырга дигән киңәш бирәсем килә. Тормышның кадерен белеп, матур итеп яшигәле İlnur кебек. Сау булыгыз. Тимур уже не хочет работать, потому что он хочет кушать, время обеда. А мы продолжаем. İlnur, biz bugün нәрсә пешерәчәкбез? Куардыкны пешкән димәйме, пешерәчәкбез дигән. Алдан пешергәнеңә әйтмә. А что болтать-то? Я уже целые 3 часа болтаю, Тимур. Может, тебе микрофон дать? Ты начнешь.